Башкортстан. Дәртләнеп кайный Башкортстан. Һәр җирдә яңарыш, белемгә омтылыш рухы, яшәү яме. Шушы республиканың мин бер кызы. Хәерле көн. Сезнең белән мин Ишбулдина Алсу, Татар кызы 2018 бәйгесенең финалисткасы. Бүгенге көндә мин Уфа дәүләт нефть-техник университетының студенты. Башкортстан Республикасының баш каласында, Уфа шәһәрендә яшим. Уфаны мин бик яраттым. Ачык йөзле кешеләре, мәдәни үзәкләре үзләренә гашык иттеләр. Минем өчен иң мөһиме булып тора шәһәрнең дини яктан алдынгылыгы. Тикшерсәң, 20гә якын мәчет бар. Миңа иң якыны Ләлә Тюльпан мәчете. Ләлә Тюльпан мәчете киләчәк язның символы булып тора. Тюльпан чәчәге формасындагы манараларының биеклеге 53 метр. Бүгенге көндә мәчеттә мәдрәсә эшли. Һәм теләге булган һәр кешенең дини белем алуы мөмкинчелеге бар. Ләлә Тюльпан мәчете Рәсәйнең төп мәчете дип санала. Чөнки Ураза һәм Корбан бәйрәмнәрендә бәйрәм намазын Рәсәйнең югары мөфтие Шейх Ул-Ислам Талгат Таҗетдин укый. Уфа бик зур шәһәр. Нефть эшкәртү, нефть химиясе җитештерү, машина һәм приборлар төзелеше буенча алдынгы үзәк. Фән һәм мәдәни яктан да бик кызыктыргыч, халык һәм табигаты белән сокландырып торган шәһәр. Тукай мәчете Уфа шәһәренең беренче җәмигъ мәчете дип санала. Аның бинасы мәдәни мирас объекты. Янында Русиянең үзәк дини нәзарәте урнашкан. Тукай мәчете дип аны Тукай урамында урнашканга йөртәләр, ләкин аның чын исеме Абдул Кадир Джавани мәчете. Башкортстан дөньяга бик күп билгеле, талантлы һәм файдалы шәхесләр бүләк иткән. Рудольф Нуриев, Юрий Шевчук, Земфира, Максим Чудов, Ирек Зарипов, Сергей Довлатов. Оешмасы Ихлас изге Коръән сүрәсенең исемен йөртә. Ихласлыкка, кешеләргә ярдәм итәргә өндий. Ихлас мәчете 2001 елда ачыла һәм бүгенге көндә иң эшлекле мәчет дип санала. Зур китапхана эшли, нәшрият һәм телевидение аша туры эфир алып барыла. Күңелдә шул көрәшне